Әстерханда Тукай һәйкәлен вандаллар мәсхәрәләгән. Ташсынга зәңгәр буяу узганнар, сул җилкәсенә һәм күкрәгенә ак төс белән свастика ясаганнар. Тукай һәйкәле кемгә тынгылык бирми? Эфирда таяну нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Афиятов. Исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Алда яңгыраган фикергә мөнәсәбәтне төймәләр аша белдерә аласыз. Кызыл килеш май билгесе, яшел килешү һәм ак нейтралитет билгесе. Һәм безнең белән тапшыру дәвамында әле элемтәдә Әстерханнан Әнвәр Алмаев табылачак. Хәерле кич, Әнвәр әфәнде. Һәм беренче сорау сезгә. Сез беренчеләрдән булып әлеге яңалыкны белдегез. Менә сөйләп китсәгез иде. Нәрсәләр булган анда һәм сез нәрсәгә шаһит булдыгыз? 7 декабрь көнне сәгать 8-дә 8 сәгать 50 минутта Тукай исемендәге мәктәптә эшләгән укытучы миңа шундый хәбәр шалтыратып бирде. Әнвәр Ибрагимович Габдулла Тукайның һәйкәленә зәңгәр буяу белән фашизм тамгасы ясап, бик шигыребезнең рухын очратулары хакында хәбәр итте. Шуннан соң инде уйлый башладым, нинди эшләргә кирәк, тиз генә шалтыраттым полициягә, аннан киенеп машинада киттем сразу һәйкәл янына. Ары килдем, анда инде полиция эшли, аларның эшчеләре инде эшли, без бергә шул һәйкәлне карадык, исем китте, ни өчен икән булай, һәйкәлне буяганнар күк белән буяп, аннан фашизм тамгасы ясап, ул беркемгә дә бер начар эшләгәне юк. Тукай безнең яраткан безнең өчен бик зур кеше. Аңлашыла. Һәм анда бер әйбергә аңлашылып бит, минем өчен менә фашизм сурәтләре дип әйтик бу очракта. Һәм Тукай һәйкәле, монда ниндидер уртаклык сизәсезме сез? Һәм тикшерү барышында моңа шулай игътибар биреләчәкме? Хәзер мин шуннан соң Всемирный конгресс татарга Данил Шакировка шалтыраттым. Ул әйтте, Шахразиевка Василий Гаязовичка, ул сөйләде безнең губернатор белән эшләр бик көчле бара, шул җинаятьләрне табарга. Без әгәр дә инде шул эшләгән кешеләрне без бергә табарга тиеш. Әгәр шул җинаятьне эшләүчеләр әлеге очраклыктан соң безнең арада милли талашлар башланыр дип уйласалар, алар бик нык ялгышалар. Ялгышалардыр. Әйе, без әле әйләнеп кайтырбыз яңадан Әстерханга. Хәзер инде студиядагы кунакларга да сүз бирик. Илдус әфәнде, менә сез ниндирәк мотивлар күрәсезме? Нәрсә этәргән мондый адымга барырга? Һәм бәйлелек шулай ук бар дип саныйсызмы сез? Менә беренче әйтәсе килә, Тукайның мирасы, аның шигырьләре ул татар мәдәниятенең төп кодларының берсе. 20 гасыр башында Тукайның үлеме хәбәре дә бүтән татар милләтен берләштергән, уяткан шундый бер вакыйга була. Аннан соңгы буыннар аның шигырьләре белән тәрбияләнеп, әхлак тәрбия алып, туган телгә мәхәббәт тәрбияле үстеләр. Һәм менә 80-90 елларда күтәрелештә дә Тукай исеме, аның шигырьләре байрак булып барды. Менә бүгенге көндә дә телебезгә кыенлык килгән, ниндидер шундый борчулы хисләр белән яшәгән вакытта да без Тукайга таянабыз, аның шигырьләрен укыйбыз. Әйтәсе килә, менә милләтебезнең сөенечле көннәрендә дә, кайгылы вакытында да, сынаулы вакытта да аның шигырьләре һәр вакытта ярдәм итә. Алар шундый универсал. Менә шунда чыгып караганда, бу хәбәр миңа калса һәр татар кешесен тетрәндергәндер дип уйлыйм. Чөнки Тукай безнең милли символыбыз. Аның исеме белән аталган урамнар да, скверлар да, бәйрәттә һәйкәлләр дә безнең милли мәдәниятебезне чагылдыручы бер зур символ булып тора. Һәм аның һәйкәлләренә карата шундый вандализм, әлбәттә, ул татар халкын кимсетү акциясе булып кабул ителә.
кабул ителә, ләкин чыннан да шулай микән бу? Чөнки моңа кадәр булган очракларда, мәсәлән, аларның татарлык белән бәйле мотивлары һәм күренешләре булмаган диләр. Бу бәлки очраклык микән? Монда инде төрле вариантларны карыйлар. Илнар, син ничек уйлыйсың икән? Монда махсус Тукай образы, миллилек һәм нәкъ менә әлеге фашистик сурәтләр. Монда бит гадәти, мәсәлән, аны буяу белән генә дә буяп китмәгәннәр, ватып та, җимереп тә китмәгәннәр. Монда махсус башкарылган адым бу. Менә алар арасында ниндидер уртак бәйлелек чынында бар микән? Беренчедән, бу махсус провокация. Мин моны очраклы вакыйганы дип уйламыйм. То есть, сез бит инде урам буйлап китеп барганда, бер кулыгызда краска, шул краска белән теләсә кая шәпеп, аны теләсәңез язып китмисез, даже ни хәтле анда берәр кем белән талашсагыз да, берәр кәйфегез төшсә дә, бит һәйкәл янында йөреп краска нитмәйбез. Менә шуны күрә, мин моны очраклы әйбер дип әйтмәсем. Тем более свастикалар бит инде бит нацист символикасы куелгач. Мин моны инде нәрсә белән бәйлим? Монда бит инде мин белүемчә Тукайга гына түгел, анда Ногай халкының шагыйре нәдә шулай ук краска белән пычратылган һәйкәл бит. Мин моны нәрсә белән бәйлим? Бу инде гомумән теге Тукайның үзенә генә түгел, төрки халыкларның милли символларынан дип күрәм инде. Чөнки Астрахан бит инде татарлар нихәтләргәлектән татар шәһәре булса да, анда безнең татар шәхесләренә куелган һәйкәлләр күп түгелдер дип уйлыйм. Шуңа күрә инде Тукайда анасын бу Ногай шагыйренең һәйкәле булгач, ул шундый төрки халыкларның символы буларак, менә бу провокацияны оештырган хулиган дип тә әйтмәсәм, моны сәяси хулиганнар әлбәттә бит, алар аны махсус эшләгәннәр. Мин инде моны нәрсә белән бәйлим? Соңгы арада Беренчедән, Рәсәй эчендә без күрәбез сәяси икътисади кризис. Сәяси икътисади кризис вакытында менә шундый радикаллаштыру ул нык көчләнә. Ул гомумән безнең Рәсәй тарихында да булды, гомумән дөнья күләмендә дә. Икенчедән, мин тагын кечерәк нәрсә белән бәйләр идем. Менә бер ай элек кенә Карабах сугышы бетте бит инде, һәм шуңа күрә кайбер шовинистик караган безнең сәясәтчеләрдә Рәсәй эчендә алар үзләренең эчтәге теге кәефсезләрен төшерүләренә бит Азәрбайҗан халкы җиңү аркасында алар төрки халыкларга ниндидер кимсетү, ниндидер шундый гаепләү, мыскыл итү сүзләр әйтә башладылар. Минем фикеремчә, менә шундый фикерләрне ишеткән, шундый сүзләрне ишеткән сәяси хулиганнар әлбәттә нацистлар дип уйлыйм. Ул тоже теге урамда китеп барган мондый гади гына хулиган егетләр түгелдер. Алар аны ишетеп, үзләре ниндидер акция оештырырга уйлаганнар. Монда тирәнрәк эзләргә кирәктер, тикшерү вакытында да, менә монда Илнар әйтеп китте, төрлечә карарга була дип, һәм татар халкына да татар Ногайлар дигән сүздә яңгырады монда. Менә ни өчен шул ук Астраханда әле татарларны да бүлеп карыйлар икән? Алар бит инде ниндидер бер төркем һәм аерым бер шундый чыннан да аерым бер элита дип аталарга тиеш булса да, барыбер андый сүзләр йөри. Казанда, безнең Астраханда да Казандагы кебек төрле милләт вакыйлары яши. Астрахан татарлары, улар үзләрен Ногай татарлары буларак билгеле. Безнең телебез, динебез, гореф-гадәтләребез, тарихыбыз уртак. Татарларыбызда, Татарстанда инде Сөембикә хан бикәне, Көл Шәрифне инде белмәгән кеше юктыр. Мин менә шулай дип уйлыйм, май айында парад булды. Шунда нацистское движение маршировать яшьләр чыктылар. Вот шунда ук уларны кирәк иде. Прям под запись сырашып белергә, язырга, кем шулай харап булып, шулай итеп йөрделәр. Ноль эмоций булмады. Күп кешеләр против булдылар. Население булды против. Но опять-таки шул бик шундый факт булгач инде бу продолжение дип мин уйлыйм. Сагат 8-дә машинада ике памятникта барып, краскалар белән язып, сызып, улар, мин согласен полностью, провокация дип тоже уйлыйм. Хәзер тапмасалар, шулай калдырсалар, уголовное дело ашмасалар, икенче шаг була. Монда табырга бит инде авыр түгел, хәзер һәр җирдә камера дип әйтик, һәр җирдә беләләр аларны, бәлки инде исемләп тә беләләрдер барысын. Монда яшәр дигән сүз яңгырады. Менә нәрсә бу? Җаваплылык сизмәүме, аларның курыкмавымы, әллә инде башсызлыкмы? Менә ничек аңлатырга була мондый гамәлне? Әгәр дә без монда ниндидер милли моментларны икенче планга күчерсәк, бары тик менә бу адым һәм хәрәкәт турында. Менә нәрсә этәрә шул ук яшьләрне Астраханда мондый эшләрне башкарырга? Ну, җинаятьче яшьләр турында фикер йөртергә минем концепциялар бик
Юк дип әйтергә. Монда гомумән яшьләр турында, менә яшьләр ни өчен җавапсыз карыйлар менә үзләренең нәрсә эшләгәннәренә. Монда җинаятны алмыйбыз без. Бары тик яшьләрнең психологиясе, менә нәрсә әйтер икән аларны. Булай дөнья буйлап караганда, Россиядә генә түгел, дөнья буенча да радикаль карашлар, уң карашлар, алар хәзерге вакытта бик популяр, алар бик җиңел кабул итә җәмәгатьчелек ягыннан, һәм Әстерхан да моннан читтә калмаган дип уйлыйм. Моны бит инде татар милләтенә каршына дип әйтеп булмый, яки ниндидер татар белән Ногай каршылыгы дип. Чөнки Илнар әйтмешли, анда Ногай шагыйренең һәйкәле дә зыян күргән. Һәм гади урыс кешесе ул мәсәлән свастика ясап йөрмәячәк. Монда шул ук фашизмның, нацизмның ниндидер яңа адымнары, яңа чыгышлары дип уйларга кирәк. Яшьләр алар медиа пространство нәрсә күрәләр, мөхиттә шуңа бик тиз иярәләр, һәм менә шундый агрессия модага кирип китсә, ул бик тиз тарала. Ул агрессия булырга мөмкин инде милли билге буенча, яки башка төрле дин буенча. Ләкин курку дигән әйбер, монда бит инде хәзер бик кырыс алара карата таләпләр дә, фашизм, шулык экстремистик моментлар, инде хәтта терроризм турында да сүзләр бара. Ни өчен алар моннан курыкмый икән? Менә мондый элементлардан һәм җаваплылык бөтенләй юк дигән сүзме бу? Ну, дәүләт тарафыннан бит бу милли мәсьәләләрне ничектер, менә мондый милли кимсетүләрне җәзалау, ниндидер җәза бирү дигән инцидентлар бик күренми, ул президентка кирип китмәде. Башка төрле яктан хукуклар бузылырга мөмкин, ләкин дәүләт куручы булмаган халыкларның хукуклары бузылган очракта алар уңаеннан ниндидер карар кабул ителгәне юк. Әгәр ул мәсәлән урыс милләте һәйкәле булса, инде исемлекләр дә төзелер иде, миңа калса җинаятьчеләр дә табылыр иде. Әлегә анда урындагы татар халкы, Ногай халкы үзара килешә алмаган вакытта, анда әле бу җавапларны табуда озакка сузылачак дип саныйм. Әстерхан халкында, Әстерхан татарлары тормышында бу ничек чагылачак? Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таяну нуктасы тапшыруы. Без бүген Әстерханда Тукай һәйкәлен мәсхәрәләү турында сөйләшәбез. Һәм яңадан Әстерханга Skype-ка күчкәнче, башта менә әдәбият турында да сөйләп китәсе килә, чөнки кайбер мәгълүмат чараларында, комментарийларда да яздылар. Бу нәкъ менә әдәбиятка шундый аерым ясалган һөҗүм дип. Килешәсезме әлеге фикер белән? Мин аны ничектер киңрәк карыйсы килә. Бу Тукай бит инде ул татар шагыйрь гына түгел. 20 йөз башында аны казахлар да, кыргызлар да, үзбәкләр дә шушы үзебезнең халыкларга Европа фикерләрен алып килүче шагыйрь дип кабул иткәннәр. Ягъни ул үзенә күрә бөтен гомум төрки шагыйрь статусына ия булды. Бигрәк тә аны үлеменнән соң шундый хәрәкәт башланып китте. Шуңа шәеп караганда инде бу бахшилек шушы төрки халыкларында мәдәниятенә килгән дип карарга була. Мин әйтмәкче тагын бер-ике фикер. Менә без бу көндә бу турыда язабыз да, сөйлибез дә, конституциядә бар. Бүтән җәмгыятебез белән хокукый дәүләт төзергә тырышабыз. Аның иң әһәмиятле сыйфатларының берсе кануннарның үтәлүе. Бу көндә экстремистик, бирәтә профашистик оешмаларга карата кануннар катгый, алар язылган. Беренче шарт үтәлгән, аларны үтәү тиешле оешмалардан һәм җәмәгатьчелек фикереннән тора. Менә бу вахшилекнең хукукый ягын мин шулай күрәм. Аны исәпкә алып, вакытында чара күреп, эшләп чыгу. Һәм ышанып калабыз, аларны тоткарларлар дип. Чыннан да. Менә Әнвәр әфәнде, сезгә тагын сүз бирәбез Әстерханга. Чыннан да менә бу бит инде әгәр дә башка төбәкләрдә булса, шулай гандагы җирле халыкта, бигрәк тә менә милли оешмаларда зур резонанс уятыр иде. Сездә шулай булдымы? Һәм татар җәмәгатьчелеге ничегрәк кабул итте моны? Халык, бөтен халык сүзләр ала башладылар. Бер көндә ул эшне яхшы эш дип сөйләмәде. Руслар да, татарлар да, казахлар да
Бөтенесе әйтә, ул начар эш, булмаган эш. Безнең Әстерхан өлкәсендә милләтара мөнәсәбәтләр бик яхшы. Без бик дус торабыз, торабыз. Уртак кешеләребез белән, халык белән бергә, руслар белән, татарлар белән, полиция белән без ул һичшиксез җинаятьчеләрне табачакбыз. Ансаңлашыла, губернатор да монда әгәр дә кушылган икән, димәк чыннан да уйланыр өчен сәбәп бар. Бу гади генә анда ниндидер үтеп китә торган җинаять түгел. Бу инде дәүләт җитәкчелегендә булсынмы, анда оешмалар җитәкчелегендә менә конгресска да чыктыгыз дип әйттегез. Димәк монда барысы бергә эшне башкарырга тиешме? Бергә без эшлибез дә. Хәзер бергә бөтен органнар, полиция, прокуратура, безнең җәмгыятебез. Алга китеш бармы, ниндидер алга китешләр һәм хәзер инде кемнәр икән, бәлки чамалыйсыздыр анда, бәлки беләсездер. Менә кемнәргә төшә монда беренче дип әйтик инде шикләнүләр? Следственные секреты говорить нельзя. Аңлашылды, әйе. Һәм анда җаваплылык та бик зур булыр. Илнар, әгәр дә без яңадан монда әйләнеп кайтсак, менә бу башкалар өчен дә уйларга җирлек тудырмый микән? Менә бу бит инде аерым Әстерхандагы мисал, мәсәлән, башка җирдә яшәүче татарлар гына алмыйк монда, башка милләт вәкилләренә дә киләчәктә менә ничек чагылырга мөмкин бу? Һәм бу бәлки беренче адымыдыр әле ниндер. Син әйттең бит әле монда масштаблырак карарга кирәк әлеге мәсьәләгә. Әлбәттә масштаблырак карарга кирәк. Мин шуңа күрә әйтәм, бу Астраханьга гына кагылмый. Икенчедән менә безнең Әфәнденең сүзенең дәвам итсәк, монда әлбәттә халыклар арасында андый зур проблемалар юктыр, ләкин без беләбез инде Әстерханда бу халыклар арасында дуслыкны бозучылар, теләүчеләр бик күп. Менә шул ук Явыз Иванга һәйкәл кую буенча ничә сүз булды. Шуңа күрә монда әйтә алмыйм, Астраханда бик проблемалар юк. Именно кинәт кенә шундый провокация булды. Андый провокация беркайчан да кинәт кенә барлыкка килми. Анда ниндер башта почва төзелә. Аннан соң аны кирәк вакытта җибәрәләр. Аннары менә бу хәзер бу җинаятьчеләрне табу буенча мин күрсәтерим шундый бик зур индикатор. Аларны bir ай арасында яки 2 ай арасында тапсалар һәм ул кешеләр чын барлыкта әйтсәләр, нинди максат белән алар бу провокацияны оештырганнар, то есть мин аңлыйм инде бу идеологик сәяси провокация, әлбәттә бу теге исерек баштан эшләнелгән эш түгел, исерек баштан беркем дә кул астында краска күтәреп свастика төшереп йөрмәй. Һәм безгә бу индикатор күрсәтәчәк. Татарларның хукукларын Астраханда, Россия эчендә яклаучылар бармы шул ук дәүләт эчендә, юкмы? Ансы беренче момент. Икенче момент, мин сезгә әйтә алам, менә үземнең шанып әйтә алам бит. Ул кешеләрне җинаятьчеләрне табырга бик җиңел. Ние? Чөнки 2000 еллар азагында Россиядә Центр по противодействию экстремизму дигән оешма төзеделәр. Ул оешма ние төзеделәр? Менә шундый нацист группировкаларны кысыр өчен. Чөнки 2000 еллар азагында нацист группировкалар Россиядә нык көчләнгәннәр. Шуңа күрә алар хары күпчелеге җимерелгән, юкка чыккан, әле калган әзмәс активистлары, алар бөтенесендә исемнәре билгеле. Шул ук Астраханда да кемнәр анда бар икән, ул мин беләм, ул аңлыйм, ул махсус органнар бөтен исемнәрен беләләр. Шуңа күрә аларга ул кешеләрне табу бик авыр әйбер түгел. Инде ул табалармы, ул кешене күрсәтәләрме, чын барлыктагы сәбәбен безгә җәмәгатьчелеккә аңлаталармы, ансы уже сәяси яктан тора. Менә өстәгеләр аны кирәкле дип тапсалар, аны күрсәтәләр безгә, һәм кешесендә күрсәтәләр, максатында күрсәтәчәкләр. Если инде кирәкми дип тапсалар, аны инде әкрен генә ул эшне ябырга да мөмкиндер. Мен шуңа күрә аны мин җәмәгатьчелеккә бу эштән дип әйтәйек инде үз игътибарлыбызны салмаска тәкъдим итер идем. Һәм татарлар да бурычларга тиештер монда. Без инде тел бетмәсен дип борчылабыз. Менә шул ук аерым алганда Әстерханда Лирия ханым, менә телне ничек саклап калып була икән бүген? Безнең зур теләгебез уртак телебезне югалтмыйча халкыбыз арасындагы бу бәйләнешне алдагы көннәрдә дә дәвам итү. Яшьләрне җыярга кирәк, форумнар ясарга, вот конференциялар аңлатырга кирәк уларга. Ничек торырга кирәк, лидерлар буларга тиеш. Менә Анвар Ибрагимович, Ринат Ибрагимович, улар бик милләтне саклап эшеп, сакларга өчен бик зур эшләр ясыйлар. Сабантуйлар эшлиләр. Вот шул татар телне
бик каты поддерживать итәләр. И правительство, и губернатор, альхамдулилля, ярдәм итәләр анда. Ләкин форум һәм менә мондай чаралар үткәреп кенә, Римма ханым, ничек уйлыйсыз, аны башкарып булыр микән? Һәм гомумән менә бу, әгәр дә без инде әлеге вакыйга белән параллель үткәрсәк, монда ниндидер бәйлелек булырга мөмкинме? Чөнки телне саклау менә шул форумнарда без аңлыйбыз, анда катнашалар, актив рәвештә телне үстерү буенча эш башкарыла. Ә менә бу нәкъ менә эшчәнлеккә каршы ничек торып була икән? Анда, минем белүемчә, без яшьләр белән актив аралашабыз. Алар күптән түгел генә Казанда татар яшьләре лидерлары мәктәбендә булып киттеләр делегация белән. Алар бик актив, һәм мин таныш менә бу Астерхан татарлары аша әйтә алам. Аларда ничектер үзләренең менә бу туган шәһәренә, өлкәсенә бәйлелек көчле. Алар ниндидер зур шәһәргә китеп күп акча эшләү турында түгел, кайдадыр китеп белем алып, үзләренең төбәгенә кайтып, шунда файда китерү турында уйлыйлар, хыялланалар. Губернаторга ниндидер тәкъдимнәр язалар, ягъни татарлар анда үзләрен нәкъ менә үз ватаннарында, үз җирләрендә дип хис итәләр. Аларда шундый ватанпәрвәрлек хисе бар. Беренчедән, икенчедән форумнар бар. Анда кечкенә форумнар бар, зур форумнар бар. Алар Казан белән бик тыгыз эшли. Нәкъ менә татар яшьләре турында әйттем. Алар Казанга да үз нидәрне башка алларына килгән кебек киләләр. Менә бу Тукай һәйкәле янында да ул просто утыртып кына куйган һәйкәл түгел, анда ниндидер чаралар оештырыла. Шигырь бәйрәмнәре, яшьләр җыелатырга урын. Анда ниндидер концертлар ясыйлар. Мәсәлән, без менә бу һәйкәл турында сөйләшә башлагач, менә бу ситуация турында бик күп миңа видеолар, фотолар килде ул нигә бәйле, һәйкәлгә бәйле. Ягъни анда бар татарлык хиссе, милли хис, хәрәкәт бар, татар теленә омтылыш бар. Мәсәлән, Астерханда туган бер егет хәзерге вакытта Скайта дигән онлайн татарча сөйләшү клубын булдыру белән шөгыльләнә. Ягъни милли хис юк дип әйтеп булмый. Шулай ук аларда ниндидер горурлык хисе дә бар. Алар үзләренең нәкъ менә татарлар икәнен аңлыйлар. Ногайлар белән ниндидер килеп чыкса аңлашылмаучанлыклар. Алар беләләр ногай хәрәкәте һәм татар хәрәкәте. Алар дуслык яклы, ягъни алар андый конфликтларын танымыйлар. Шулай да татарлык хисе аларда бар, моны үстерү өчен, белмим инде тагын нәрсә эшләп буладыр. Танымыйлар диләр, килешәсең икән. Бармы андый конфликт? Кайбер ногай активистлар белән бар, әлбәттә, ләкин мин белүемчә, ул Астраханда түгел, менә теге Дагестаннан, бүтән регионнан чыккан ногай активистлар. Алар менә ул проблеманы күпәртә, халык саны алдыннан бит андагы әлегендә менә Карагаш татарларын, Карагаш ногайлары дип чыгардылар, менә алдагы булган халык исәп алында. Хәзер инде менә йорт татарларында йорт ногайлары дигән шундый пропаганда алып барып, татарга пычрак түгеп, татар милләтенә, Татарстанга пычрак түгеп маташалар бит. Казаннан кирәклек юк, Казан ерак, сез Казан татарлары түгел и так далее. Шундый пропаганда алып арып, татарлар белән ногайлар арасында әлбәттә дуслыкны бозырга тырышалар. Шуңа күрә мин инде монда нәрсәдә күрер идем, күбрәк диалог кирәк, и диалог кирәк шундагы Астраханда яшәгән ногай, даже үзләрен ногай дип әйткән кешеләр белән дә әлбәттә. Анда татарлар белән әйтәсе дә сүз юк. Чөнки анда күбрәк бит читтән килгән кешеләр аны күбрәк котырта. Шул ук менә Явыз Иван һәйкәле буенча шулай ук андагы яшәгән урыслар түгел, ә читтән Мәскәүдән килгән урыслар бит ул эшне күтәрә. Шуңа күрә монда именно җирле халык бер-берсе белән сөйләшеп, ниндер уртак эш белән шөгыльләнергә тиеш. Ә инде нацист проблемасын ниткәндә аны яшьләрне радикаллаштыру белән мин аны күрер идем, ул социаль проблемалар белән бәйле. Әлбәттә, Астрахань бит ул бик бай регион түгел, анда хәерчелек, эшсезлек тә бардыр инде, күбрәк әйт, халык та китәдер. Шуңа күрә ул менә шул радикаллаштыру, нацист группировкаларына керү, ул күбрәк шул социаль проблемалар белән бәйле. Чөнки яшьләр үзләренең киләчәкләрен күрмиләр, җүнле эштә күрмиләр бит. Үзләренең теге әйбәт гаилә корып, эш алып бару киләчәкләре юк. Шуңа күрә ул вакытта аларга инде тиз генә шундый уңай начар, зыянлы идеология башларына кертергә бик җиңел. Шуңа күрә иң башта социаль яктан эшне алып барырга кирәк. Аннары инде шулай ук диалог алып барырга кирәк. Менә бу ике генә су. Кыскача гына әйтсәк, безнең тапшыру вакыт әле күп калмады. Менә әлеге очракны өйрәнүдә, Тукай һәйкәлен мәсхәрәләүдә нәрсә таян нотасы барга тиеш? Миңа калса, Астерхан, Алексей Хажитархан, ул гомергә күп санлы төрки халыклар яшәгән төбәк. Анда инде урыслар да килеп кушылганнар. Менә шушы гасырлар дәвамында яшәгәндә алар арасында бер-берсенә хөрмәт, килешеп яшәү,
аралашу традициялар формалашкан. Саман державы вакыты булды, Совет вакыты булды, хәзер менә тагын без Россия Федерациясында яшибез. Ул традициялар буынга бирелеп бара. Яңартыла, байытыла. Менә миңа калса, шушы үзара хөрмәт итеп, бер-беренә хөрмәт итеп яшәү һәм милли горурлык исә, һәм шушындай кимсеткән вакытта үз сүзеңне тиешле урында киңәйтеп, яңгыратып әйтә белү. Миңа калса, менә шушы чаралар бу мәсьәләне хәл итүдә һәм инде киләчәктә андый ямьсез күренешне булдырмауда таянып тасылып торырга тиеш. Чыннан да шулай. Әйе, җинаятьчеләр табылыр һәм үз җаваплылыкларын алырлар дип ышанып калабыз. Иң мөһиме, андый очраклар милләтара конфликтларга китермәсен иде. Исәнлектә күрешергә язсын.